Сәлем дуслар, мен Зилә, бұл топ-5 тапшыруы һәм біз башлыйбыз. Бүгін мен сізні Қазанда болған топ-5 қызықлы жер белән таныштырачакмын. Киттек! Бірінші орын КФУ планетариясы. Қазан планетариясы астрономик обсерваторияның территориясында орнашқан. Гомумән алганда обсерваторияның майданы 21 гектарға якын. Қазан планетариясы Россияда булган бердән-бер уку йортына керә. Икенче орын Сөембикә манарасы. Ул егылган манара. Пизан манарасынан 2 катка озынрак. Һәм шунысы кызык, аның турында бик күп риваятлар бар. Бу риваятлар турында мен сезгә киләсе тапшыруларда сөйләячәкмен. Өченче җиребез цирк. Казан циркы беренче чиратта бик оригиналь архитектура структурасы. Ул 1967 елда ачыла. Хәзерге вакытта циркта мәктәп эшли. Анда нәни дусларыбыз гимнастика, акробатика һәм тагын бик күп нәрсәләргә өйрәнәләр. 4-нче урыныбыз иң кызыклы урын минемчә, чөнки ул Казанның иң озын күпере Миллениум күпере. Аның озынлыгы 1524 метр. Ул Әмирхан проспекты белән Вишневский урамнарын тоташтыра. 5-нче җиребез Габдулла Тукай мәйданы. Ул шагыйрьбез Габдулла Тукайга багышланган һәм Казанның төп мәйданы. Яшьләр арасында аны кольцо дип йөртәләр. Дуслар, сез Казанның кайсы урынын күбрәк яратасыз? Бүгенгә менә шулар иде. Сау булыгыз.